показуха ясый, үзен рекламировать итә, алай итә, болай итә. Ну, менә шушындый комментарийлар да бик күп булды. Җитсә бит инде исән түгел балалар белән реклама ясап бирергә, үзе ДЦП балаларының өстеннән мин үземнән ни алырга, пиар алырга, мин уйлыйм, бу бер кеше, бер кеше дә болай кыланмаячактыр дип уйлыйм. Шуңа күрә аннан әйтәләр бит инде, әйтәләр, яхшылык эшләгәнеңне әйтмичә генә эшлә дип, ансы да бар. Но без бу фотоларны, бу видеоларны киресенчә куябыз. Әзрәк тәрбияви рәвештә генә. Реклама өчен куймыйбыз. Шуны әйтәсе килгән минем. Бик зур рәхмәт. Мең рәхмәт, бер бәладән коткарыр дип әйтәләр бит. Шул шул сүзне истә тотып уйлап эш итсәң, яшәсәң дә, һәрвакытта рәхмәтеңне әйтә белергә кирәк. Нинди генә сиңа кечкенә генә ярдәм итсәләр дә. Һәм инде без дә үзебез менә шулай шушы концертлар белән, шушы җырлар белән һәм гомумән бу без бу Уникстан чыгып киткәчтен дә ул турыда онытмаска тиешбез. Һәрбер адымыбызда, кая гына карасак та, әгәр дә без әз генә дә ярдәм итә алабыз икән, ул безнең өчен зур шатлык, ул безне сөендерә. Менә минем шәхсән үзем шулай. Әз генә, ниндидер кечкенә генә яхшылык эшләсәң дә, ниндидер шундый шатлык була инде. Аллага шөкер, мин аңа ярдәм итә алдым дип уйлыйсың. Болай ярдәм итә алмаган очраклар да, ниндидер анда үзенең матди хәлләрен барып бетмәсә, бөтен кеше дә бит миллионер түгел. Ә инде кечкенә яхшылык белән дә кемгәдер ярдәм итсәң, ул бик зур бәхет. Бу именно менә бүгенге хоспистагы менә хәйрия концерты, аны зур масштабтагы концертка әйләндерергә кирәк. Алла теләсә, чөнки мин үзем барып кайтканнан соң тагын бер концертта мин тагын елый алмадым. Әле мин бүгенге көндә менә Алар монда? Әйе, мин мин урамнан чыгып барам. Ул кызның исеменнән мин аны. Ләйсән. Мин белән кочаклашып, исәнләшеп менә мине таныгач, сез белсәгез, мине ничек күңелле булды. Менә шул хәтле рәхәт булды. Шуңа күрә Бергәләп тәмамлыйбыз. Алла бирсә. Рәхмәт чакырганыгызга. Бик зур рәхмәт чакырганыгызга. Молодцы. Димәк, әле кешенең күңелендә иман бар икән. Димәк, әле кеше бер-берсенә карата ышаныч бар икән. Э, димәк, әле безнең без бер-беребезгә ышана алабыз икән. Хәзер шундый шуны хәтлем китте. Алдау, ялган, проституция заманасы, э, ышаныч заманасы. Бер нәрсәгә дә ышаныч калмады хәзер. Әйтеп тормыйм, мин әйтсәм аннары тагын сүгә башлыйлар. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.